Ахметов Али Абдулла улы хөрмәтенә тапшыруыбызга тагын бер котлау хаты килде. Бу юлы аны апалары Гөлшат, Хава һәм Сара гаиләләре белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерергә булдылар. Тәйяри икән шул адәм баласына язылган гомер көпчәге. Әле яңа гына туган, иң нәни, иң кадерле, төпчек, кулыбызда гына йөрткән энебезгә дә 60 тула икән. Шыбыр-шыбыр, көз фасылында яуган агачлардан яфрак сыман көн-көннәр кыелып уза. Әти-әнидән 5 туган идек. Кызганычка каршы 5 ел элек Диләфрүз апабызны мәңгелеккә күмдек. Бер кулның 5 бармагы сыман бердәм булыгыз дип әти-әниләр үстергән иде. Аллага шөкер, сүзләреннән чыкмыйча, бик тату яшәп киләбез. Энебез төпчек булып туса да аны артык иркәләп үстермәделәр. Ул әтиебезнең олы горурлыгы, нәселебезнең дәвамчысы, әниебезнең дә нык терәге, олы шатлыгы булды. Олы тормышта да ул сынатмады. Тормыш иптәше Рәшидә белән 38 ел бергә иңне-иңгә куеп матур яшәп килде. Шөкер, 3 бала атасы, 4 онук бабасы бүгенге көндә. Бер кайчан да ул кулын буш килеш тотмады. Гел ниндидер хезмәттә булып, гаиләсен барлыкта яшәтте. Без туганнарына карата да ул бик игътибарлы булды. Бүген дә кайчан гына бармыйк, аларның ишекләре ачык, табыннары кырган, йөзләре, күңелләре шат килеш каршылыйлар. Әти-әниебезне дә алар бик матур тәрбияләп яшәделәр. Ике дөнья бәхет сәгадәте насыйплар кылсын аңа моның өчен. Киленебез дип тә без Рәшидәне атлый алмыйбыз. Ул безгә сеңелебез сыман бик якын. Анда барып кергәч тә күңелләр ничектер тынычлана. Туган йортта әти-әнинең күптән юклыгы да онытылган була бер мәлгә. Барысы өчен рәхмәт аларга. Кадерле без, ихластан сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Без сиңа чын күңелдән бәхетле булуыңны телибез. Беләбез, синең бәхетең ул яраткан хатының һәм җаныңны да кызганмаган сөекле балаларың, оныкларың. Шуңа күрә авыз берлегендә, мәхәббәттә, бер-берегезне аңлашып, оныкларыгызны үстерешеп матур яшәгез. Без дә бит сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Энебез белән 5 үстек гөрләп авылда. Шуңа күрә хәлдән килә эшләргә ул барында. Әти-әниләр өйрәтте бу тормышта күп эшкә. Күрешсәк без аерылабыз бик озаклап тик кичкә. Барыбызның үз тормышы, үз мәшәкате күптән, тик шулай да җылы хисләр салынган безгә күктән. Энебез диеп дәшәбез, апам дисәеп безгә. Кытлап туган көнең белән саулык телибез сезгә. Матур узсын туган көнең, кадерле энекаем. Бик яратам сине өзелеп, шуны бел, җаныкаем. Кадерле Али Абдуллович, яраткан апаларыгыз гаиләләре белән бигрәк тә бүген кәефегезнең күтәренке булуын телиләр. Шуңа күрә үз теләкләрен матур җыр белән дәвам итәләр. Җыелдык инең түрендә, ялның матур кичендә, туган
ятсын үй түрең, шаулап үтсін шешкеге.